Hürmetli bir kатнашучылар, шуннан да сәламәтлек нәрсә ул? Бу сәламәтлек дип без авыртулар булмаган очракны әйтәбез. Ләкин ул сәламәтлек туклануны, хәрәкәтне, шул ук вакытта көндәлек режимны, һәм инде тиешенчә йокыны, һәм инде психологик иминлекне үз эченә ала. Менә шуңа күрә инде безнең демография милли проект кысаларында кеше гомеренең яшен озынайту буенча һәм шул ук вакытта инде кеше сәламәтлеген беренче урынга куеп, сәламәтлеген кайгырту йөзеннән кичкенә яшьтән үк балаларның һәм шул ук вакытта яшүсмерләрнең, өлкән яшьтәгеләрнең, эшче яшьтәге кешеләрнең сәламәтлегенә аеруча игътибар ителә һәм инде бу программа нигезендә һәрбер яшь үзенчәлеге белән инде туклану, дөрес туклануны һәм шул ук вакытта дөрес яшәү рәвешен алып баруны максат итеп куя. Шуннан да без ничек тукланабыз соң? Безнең балалар инде бала туганчы ук, әни карынында ук тиешле витаминнарга бай аксымнарга һәм шул ук вакытта тиешле режим белән яшәү рәвешендә тиешле туклыклы матдәләрне үзенә алып, һәм инде сәламәт бала туарга тиеш. Менә Светлана Геннадьевна безнең балаларның сәламәтлеген процентларда әйтте. Беренче группа безнең 16.4%. Бу бөтен балаларның 16.4% сәламәт дигән сүз. Ләкин безнең üçüncü gruppada 17.5%. Bu ulanırlık sorunlar. Çünkü bala kileşek, balalar bizim kileşeğimiz. Onlar yaşav hem şu vakitte iş vakitinde şuşu selamet bulmagan balalar, kronik ağrılarga düşer balalar, hem indi ülken yaşlara onlar ağrı bulaşak. Şuna göre balalar bakşalarından şuluk vakitte mektep һәм инде мәктәп яшендәге, һәм инде уку студент вакытындагы балаларның туклануларына аеруча нормалар эшләнгән бар иде инде ул безнең, һәм инде ул нормаларның үтәлешен тәэмин итү. Дөрес туклану ул безнең организмга кергән ризыкның сарыф ителгән энергия белән тәэмин килүе. Ризык белән кергән энергия белән кешенең үзенең сарыф ителгән. Без нәрсә күзәтәбез? Бездә хәзерге вакытта балалар арасында да симерү, ожирение һәм инде диабет авырулары да бар. Шуңа күрә инде бу аз хәрәкәтлек шушы авыруларны китереп чыгара һәм тиешенчә тукланмау. Безнең организм өчен кирәкле булган бөтен туклыклы матдәләр, витаминнар һәм шул ук вакытта майлар, аксымнар тиешенчә кергән вакытта авырулар кисәтелә. Туклану ул дөрес тукланган вакытта организм үзенең эшчәнлеген алып бара, дөрес иттереп. Һәм инде нәрсәдер туклану белән тиешенчә кирип җитмәгән витамин яки аксым, яки шул ук вакытта майлар, һәм инде артык энергия, килокалориялы ризык һәм тиешенчә үз вакытында тукланмау авыруларны китереп чыгарырга мөмкин. Шул ук йөрәк кан тамыр авыруларын симерү һәм шул ук вакытта инде сөяк системасында балаларның тиешле витаминнар җитмәү нәтиҗәсендә аларның хәлсезлеге дә һәм инде чөнки инде безнең тиешенчә туклану булмаса, безнең хәзерге вакытта бит инде алга киткән мәгариф системасында һәм инде аң белем дәрәҗәсенә дә ул бик күп йогынты ясый. Безнең әти-әниләр дә өйдә иртәнге ашларны тиешенчә тәэмин итәргә тиеш. Чөнки инде аксымга бай дип әйтәбез без. Иртәнге аш иң кулай аш, сөттә пешкән боткалар, злаковый продуктлар белән пешерелгән ризыклар ул инде тиешенчә баланың мәктәптә һәм инде балалар бакчасында үзенең эшчәнлеген алып барырга ярдәм итә. Әти-әниләрнең хатасы зур, чөнки аларның матди аңына исәпкә алмыйча
әйтергә кирәк, аларның менә шушы дөрес туклану принципларын белмәү нәтиҗәсе дә булырга мөмкин. Шуңа күрә безнең менә шушы үзебезнең эшчәнлегебез нәтиҗәсендә без халыкка да һәм инде хастаханәдәге табиблар да дөрес туклануны беренче профилактик чара итеп куярга тиешләр һәм инде аны алып барырга. Безнең халыкка тиешле дөрес туклануны җиткерә алсак иде дип әйтәсе килә. Шул ук вакытта семьяда әти-әни дә дөрес тукланырга тиеш. Һәм инде үз вакытында безнең инде балаларга 5 тапкыр ашу каралган, 3 сәгать 4 сәгать аерма белән. Мәктәпләрдә менә безнең тикшерүләр вакытында без үзебезнең санитар таләпләр буенча куелган нормалар буенча менюларны карыйбыз һәм инде быел узган елның уку елы башыннан безнең 1-4 класслар, башлангыч класслар бушлай ашыйлар һәм инде аларның менюлары безнең республика күләмендә безнең белән килешенгән һәм инде номер белән расланган. Ул 5-12 яшьтән югарыларныкы біз үзебезнең җирлектә һәр елны инде аларны үзебез килештерәбез. Монда без аеруча игътибар итәбез куелган менюда ризыкларның төрлелегенә һәм шул ук вакытта аларның туклыклы булуына, аларның килокалориясе, баланың сарыф ителгән энергиясын каплауына үз өстенә алган һәм шул ук вакытта инде тиешле витаминнарга, аксамнарга, углеводларга соотношениесында карап аны раслыйбыз. Безнең балалар һәрбер мәктәптә үзенең ашханәләрендә туклана, үзләренең ашханәләрендә чималдан әзерләнә һәм инде читтән китерелгән полуфабрикатлар безнең мәктәпләргә бик керми. Поварларның тиешле технологик процессны бозмыйча һәм шул ук вакытта аларны тиешенчә пешереп җитерүен контрольдә тотыла. Безнең инде тикшерү барышында да лаборатор тикшерүләр алына һәм инде килокалорияга да һәм инде безнең мәгариф системасында да ай дәвамында аларның шушы таләпләрнең үтәлеше контрольдә алына һәм поварларның аларның укуларында һәр даим алып барыла. Яңалыклар безнең инде быел 1 январьдан үз көченә керде яңа санитар таләпләр. Искеләре инде безнең мәктәп балалар учреждениесе эчендә һәм шул ук вакытта инде социаль объектлар эчендә туклануга санитар таләпләр үзгәрде. Бу санитар таләпләрнең үзенчәлеге шунда, ул һәр яшь үзенчәлегенә балалар бакчасында йөрүче балаларга аерып бер санитар таләптә мәктәп яшендә подросткларга һәм шул ук вакытта өлкән яшьтәгеләргә куелган таләпләрнең үтәлеше. Безнең балаларның тиешенчә туклануында менә Винсан Асович әйтеп китте, спорт белән шөгыльләнүләре, аеруча дөрес режим белән алып барылуы сәламәтлекне ныгытагына. Безнең районда бар мөмкинлекләр дә бар балаларга спорт белән шөгыльләнер өчен һәм шул ук вакытта инде әти-әниләр дә үз балаларының сәламәтлегенә битараф булмыйча тиешенчә туклануны тәэмин итеп һәм шул ук вакытта спорт белән шөгыльләнүен тәэмин итсеннәр иде. Ләкин бар әти-әниләр балаларның аякларын җиргә төшермичә дә мәктәп ишек төбенә машина белән балаларын китереп, мәктәптән каршы алып, бала совхозда йөрергә дә вакыты калмый. Бирелгән нагрузкалар балаларга мәктәптә бирелгән дәресләр алар бик авыр һәм инде иртәнге ризыкны инде чәенә эчереп җибәрү очраклары да бар күп кенә әти-әниләрнең һәм инде ул бала талчыга тиешле аксым керми. Менә шушы тиешенчә кермәгән витаминнар шул ук вакытта аксым һәм углеводлар да үз күләмендә баланың йөрәк кан системасы шул ук вакытта инде менә тикшерү барышында без инде аларның медицина безнең бит инде мәктәпләрнең райцентрдагы мәктәпләрдә медицина хезмәткәрләре бар. Алар баш авырту белән инде һәм инде шул ук вакытта хәлсезлек белән алар ич авыртулар белән мөрәҗәгать итәләр. Аш кайнату системасының бозылмавына һәм шул ук вакытта
организмның тиешле функциясын үтәүдә үз вакытында кабул ителгән ризык, белки, аксымнар, майлар, витаминнар, минерал матдәләрнең үз күләмендә артык булмыйча һәрбер әйбернең дә чамасы бар. Шуңа күрә һәм шул вакытта су эчү режимында көйләнелеп кенә бала сәламәт була. Шуңа күрә инде мин әйтәсем килә әти-әниләргә шушы төп принципларны истә тотып, тиешенчә туклануны оештырсыннар иде. Безнең мәктәпләрдә, балалар бакчаларында алар контрольдә тиешле 2 тапкыр ашыйлар балалар, һәм инде шушы тиешле норма буенча куелган бөтен туклыклы матдәләрне үз эченә алалар. Әйтәсе килгән фикерләр шушы иде, сорауларыгыз булса. Үзеңә килгәндә менә бу минем кызыксынып сорау биреп китәсем килә. Мәктәпләрдә туклануны әйтеп киттегез. Су белән тәэмин итү режимы үтәләме мәктәп бакчаларында? Мәктәпләрдә һәм инде балалар бакчаларында су белән тәэмин итү безнең оештырылды. Мәктәпләрдә бутилированный судан кулерлар аша кирәк икән бала килеп эчәләр. Авыл мәктәпләрендә инде безнең балалар малокомплектный мәктәпләрдә аларның саннары әз, шуңа күрә инде кайнаган суны махсус чайниклар белән һәм инде кулланылган чиста стаканнар белән подносларда куеп су эчү режимын көйләнелгән. Райцентр мәктәпләрендә һәм инде күп балалы булган мәктәпләрдә бүтәнләштерелгән судан файдаланалар. Кеше су эчәсе килгән сайын су эчәргә тиеш. Аның күләме 2 литрдан да ким булмаска тиеш. Чөнки организмда менә шушы ризык белән кергән бөтен матдәләрне һәм инде аш кайнатуына уңайлаштыру өчен су эчмичә мөмкин түгел. Бу су көйләнгән. Үземә хыялда сез һәр вакыт халык арасында оешма предприятиеләрдә дә йөрисез. Менә бу соңгы елларда үзегезнең күзәтүләрдән чыгып фикерләрегез белән уртаклашсагыз иде, халыкта сәламәт яшәү рәвеше культурасы барлыкка киләме? Һәм менә бу без елдан елма бел яшәү рәвешенә күчә барабыз. Күп кеше әзер пешкән ризык сатып алып кайтуны кулай күрә, кибетләрдән яй булмаса полуфабрикатлар алып кайтып, чөнки ул вакыт ягы белән дә хисаплаша, алдын-артын уйлый, шул вакытта сәламәтлекне дә тәэмин итәргә кирәк. Шул яктан чыгып сез киңәшләрегезне бирсәгез иде менә кешегә өендә мөмкинлек булмаган чиракта да сәламәт туклануны оештырырга, менә бу яшелчәләр ашамы, полуфабрикатлар алмыйчымы, ризыкларның составын карапмы, ничегрәк итеп хәлдән чыгарга? Рәхим итегез. Безнең оешма предприятиеләрен тикшергән вакытта инде хәзер соңгы елларда аларда үзләренең элек инде безнең совет заманында аларның үзләренең ашханәләре бар иде. Ул дөрес булган, чөнки үзенең эшчесенең тиешенчә туклануын тәэмин итүдә зур роль уйнаган. Хәзер инде алар бетерелделәр, ләкин кеше чыннан да безнең эшкә килгәндә үзе белән өендә әзерләнгән ризыкны алып килеп җылытып, обед ашарга мөмкин. Һәм һәрбер оешма предприятиенең менә без тикшерү урыннарында алар өчен туклану урыннары булдырылган. Микроволновка, холодильниклар һәм инде ул шул вакытта савыт-саба юу өчен шартлар тудырылган. Ләкин алар алып килгән ризыкларны без өйдән алып килгәч, без аларны контрольгә алмыйбыз. Кеше үз аңында тоже соңгы вакытларда бит инде беркемгә, бөтен кешегә дә мәгълүм, күбрәк инде шил менә полуфабрикатлар дип әйтәм, кафеларда тиз генә кирип кенә ашап чыгу эш вакытында да һәм шул вакытта кафеларда шул ассортимент белән эшлиләр. Фастфудлар һәм шул вакытта инде тиз генә гамбургерлар, нәйләр, ризыклар төрлеләндерелгән һәм шул вакытта инде сушилар. Алар әз-мәз күләмдә кирәк, ләкин һәр көнне, һәр даим аны куллана икән. Һәм инде шул вакытта безнең соңгы вакытларда инде атнаның һәр атнасында да булырга мөмкин шашлыклар, утта кыздырылган ризыклар куллану
яшелчә, җиләк җимешләрне куллануга караганда күбрәк баланста бара. Һәм без күрәбез нәтиҗәсен, олы яшьтәге кешеләрнең сәламәт кеше хастаханәгә мөрәҗәгать итмәгән кеше юк. Я ул кан йөрәк кан системасы авырулары яки инде ашкайнату системасы белән менә шушы полуфабрикатлар һәм шул ук вакытта инде кызган, көйгән ризыклар белән көйдереп алып пешерелгән ризыклар белән ул барбыр үзенең зыянын сала. Бөтенләй кулланмаска дип әйтмибез, ләкин инде күбрәк ризык әзерләгән вакытта парда пешкән ризыкларга аеруча игътибар итәргә кирәк, чөнки һәм шул ук вакытта алдан эшкәртелмәгән ризыклар ул тиешле витаминнарны да саклый һәм шул ук вакытта дөрес туклануның нигезе булып тора. Күбрәк инде яшелчә 400 граммнан да ким булмаган җиләк җимеш яшелчә һәр көнне кеше ашарга тиеш. Чөнки ашкайнату өчен тиешенчә клетчатка да кирәк һәм алар ашкайнату сугы бүлем чыгаруында көйлиләр һәм шул ук вакытта парда пешкән менә алдагы көнне җылытылып бирелгән ризыклар түгел, бары тик көнендә әзерләнгән ризыкларга өстенлек бирсә, кеше үз сәламәтлеген менә балалар яшендә дә без инде аны мәктәпләрдә тикшерү барышында да балалар белән әңгәмәләр үткәреп, үзем дә алардан сорыймын, ничек туклануларын бик сирәге иртән тиешенчә тукланып килүен әйтә. Мин чәйгенә эчеп киләм, мин бөтенләй ашамыйча киләм диючеләре дә бар. Шуңа күрә инде безнең менә шушы мәктәптә 2 тапкыр беренче туклануда инде алар тоткалар ашыйлар бер дәрестән соң сәгать мәктәпнесенә карай райцентрдагы мәктәпләрдән башка мәктәпләр инде шушы туклану белән алып бара. Шуңа күрә бала да кичкенәдән үк дөрес туклануны белеп үссен иде. Һәм нәрсәнең зыянлы икәнен дә, ниләргә матур кәгазьләргә төрелгән чипсылар, ниләр аның зыянлы икәнен белеп үссеннәр иде. Моны без генә җиткерәлмәскә мөмкин, без газета битләрендә дә күп материаллар бирәбез, радиоларда да укыйбыз. Ләкин әти-әни кичкенә яшьтән шуны белдертеп акчам юк бит әле, аны алырга дигән түгел, нәрсә белән зыянлы һәм менә шушы ризыкны алгач нәрсә белән файдалы икәнен аңлатып үстерә икән баланы, ул аны кичкенәдән белеп үскәне, ул аны үскәчтән дәвам итә һәм шул вакытта инде кыз балаларга әйтәсе килә, безнең мәктәпләрдә бит инде хезмәт технология дәресләре бар. Менә шушы ризыкларны һәм инде техникум бик әйбәт базалы безнең, анда да безнең тиешле ризык әзерләүне пешереп һәм шул ук вакытта инде сервировкага да игътибар итеп, чөнки инде ул аппетитны уята һәм тиешле туклануны ашкайнату системасына тиешле туклану нәтиҗәсен бирә. Аларны үз эченә алып безнең әле эшләребез бик күп.